Эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Африка дуңгыз чумасына каршы бөгелмәдә йогышлы авыруларны профилактикалау буенча өйрәнүләр узды. Бу ширләр, авырулар андый-мондый килеп чыккан чиракта һәркем үзенең задачасын, үзенең эшен белеп, вакытында чарасын күрер өчен. Транспорт хезмәтләрен законлы күрсәтәләрме? Әлбәттә, автобуслар буенча рейд үтте. Пассажирларны контролировать итәсезме? Обязательно. Утрагаш та сразу әйтәбез. Что ремендәне куйсыннар. Безгә ләгә бит. Күркәм эш гамәлләре белән тирән эз калдырган шәхес. Азнакайлылар Әнәс Исхаковны искә алдылар. Biz инде аның рухын бер вакытта да төшермибез, саклыйбыз. Үзебезнең менә иҗатыбыз белән дә аның эшләрен дәвам итүчеләр буларак бик горурланабыз. Бөгелмә районында Африка дуңгыз чумасы учагын бетерү буенча команда штаб өйрәнүләре узды. Чарада Оренбург өлкәсе, Башкортстан Республикасы, Удмуртия, Пермь крае ветеринария хезмәтләре вәкилләре, Татарстан Республикасының территориаль федераль органнары һәм профильле ведомстволары вәкилләре катнашты. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Дуңгызларның Африка чумасы учагын бетерү буенча команда штаб өйрәнүләренең теоретик өлеше Березовка бистәсе клубында башланды. Докладлар белән төрле регионнардан килгән белгечләр чыгыш ясады. Һәркем үз төбәгендә эре мөгезле терлекләрнең, малларның куркыныч авырулары белән ничек көрәшүләре турында сөйләде. Бүген Татарстан Республикасы катнаша, Оренбург өлкәсеннән килделәр безнең коллегалар, хезмәттәшләр, Башкортстан Республикасы, Пермь өлкәсе, Удмуртия Республикасы катнаша. Ветеринарлар практик өлешне укыту полигонында узды. Сценарий буенча районның ветеринария берләшмәсенә районның шәхси хуҗалыкларының берсендә дуңгызларның күпләп үлүе турында хәбәр килгән. Урынга ветеринарлар чыкты. Алар хайваннарны карадылар, авыруның чыганакларын һәм факторларын билгеләделәр. Лаборатор тикшеренүләр нәтиҗәләре буенча дуңгызларның Африка чумасы диагнозы расланды. Мондый өйрәнүләр бик мөһим дип сөйли белгечләр. Бундый чаралар обязательно елда бер үткәрергә кирәк. Менә бу ширләр, авырулар андый-мондый килеп чыккан чиракта һәркем үзенең задачасын, үзенең эшен белеп, вакытында чарасын күрер өчен. Һәр вакытта да төнге бердә уятып бастырсалар да, кешәйтергә тиеш. Менә шушындый чара чыкканда ничек хәл итәргә, кемгә мөрәҗәгать итәргә, нинди эшләр эшләргә. Белгечләр пробалар алу, биналарны, автотранспортны эшкәртү, түшкәләрне яндыру буенча гамәлләр башкарды. Моннан тыш шир учагының барлыкка килүен кисәтү, таралуына юл куймау һәм аны бетерү буенча чаралар оештырылды. Бүгенге чарада безнең күрше регионнар килделәр. Бу 4 регион. Без менә бергәләп бүгенге ученияларны үткәрәбез. Безнең инде Татарстанда яңа комплекслар төзелә, терлек башы, җитештерү күләмнәре арта, яңа комплексларга, эшли торган фермаларга йогышлы авырулар кертмәскә юнәлдерелгән чара бу. Команда штаб өйрәнүләре барлык хезмәткәрләрнең инфекция чыганагы барлыкка килгән очракта таралуны, локальләштерүне һәм юкка чыгаруны кисәтү буенча чаралар комплексын кичекмәстән үтәргә әзер булуын раслады. Айгөл Шәрәфиева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Жей отпусклар шыры, құяш, матурлық, диңгіз, яңа жерлер. Бұлар әлбетте барыста бик яхшы. Тик шет илләргә сәяхәт итәргә планлаштыручылар арасында йорт хайваннары асраучыларның әзерлек барышында бер проблемага күбрәк була. Дүрт аяклы дусларын кайда калдыруларын алар алдан ук кайгыртырга мәҗбүр. Узган елдан бирле Әлмәт районы дәүләт ветеринария берләшмәсендә хайваннарны вакытлыча тоту пункты ачылды. Шанычлы зоокунакханәдә хайваннар куркынычсыз мөхиттә һәм квалификацияле белгечләр күзәтү астында кала. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Йорт хайваннарын вакытлыча тотып тору комплексы үз эшен 2024 елда башлап җибәрә. Бу вакыт эчендә этләр дә, песиләр дә булды ди белгечләр. Этне иң узагы 2 ай, песине 3 атнага калдырып киткәннәре булган. Бу процедура ел әйләнәсе эшли. Кыш көне комплексны җылыту каралган. Хайваннар үзләрен яхшы хис итсен өчен барлык кирәкле уңайлыклар да тудырылган. Отдельно в санитарном блоке они друг другу общаться не будет. Хайваннар аерым санитар блокларда тотыла. Бер-берсе белән аралашмый, һәрберсенә читлек каралган. Хуҗасы өстәмә әйберләр, яраткан уенчыкларын, азык салырга савыт сабаларын да алып килә ала. Без буларны барысында килешүдә тәркибез. Игрушки какие-то, вот. Все это записывается в договоре, и все это принимается. Шунысы да мөһим. Вакытлыча калдыру мөмкин булсын өчен хайваннарга вакцина ясатырга һәм аларны паразитларга каршы эшкәртергә кирәк. Бу мәҗбүри шарт. В первую очередь собака должна быть полностью зарегистрирована. Беренче чиратта эт тулысынча теркәлгән булырга тиеш. Эт, мәче һәм башка хайванның паспорты булырга тиеш. Әлбәттә, анда үткәрелгән тиешле процедуралар, вакцинация, гельминтларга каршы эшкәртелү ясалган һәм бернинди паразиттар авырулар булмаганы язылган булуы мөһим. Каких паразитарных заболеваний. Тәҗрибәле ветеринария табиблары хайваннарны даими ашата. Көнне 2 тапкыр урамда йөртә һәм тоту урынын 2 тапкыр җыештырып ала. Барлык йорт хайваннары да үзләренең ризык төренә ияләшкәнгә, белгечләр вакытлыча калдырып киткәндә җитәрлек күләмдә азык калдыруларын сорый. Бу процедура түләүле. Йорт хайванын калдырып киткәндә хуҗа белән махсус килешү төзелә. Кыргылдарлар Әлмәт халкының ышанучанлыгыннан баюларын дәвам итә. Аферистлар сыналган схемалардан да файдалана, яңаларын да уйлап чыгара. Хокук саклаучыларның даими кисәтүләренә карамастан җинаятьчеләр яңа корбаннар табуны дәвам итә. Пенсионерлар кагыйдә буларак куркыныч төркемендә кала. Аларга элемтә операторлары, счетчиклар урнаштыручылар яки ФСБның ялган хезмәткәрләре шалтырата. Алданган 63 яшьлек Әлмәтле чырагында да шулай килеп чыга. 13 көн эчендә пенсионер аферистларга 41 миллион сумга якын акча бирә. Беренче тапкыр кыргылдарлар июль ахырында шалтырата. Билгесез кеше үзен маркетплейс курьеры дип таныштыра. Заказ килү турында хәбәр итә һәм СМС аша килгән кодны әйтүне сорый. Хатын бер нәрсәгә дә заказ бирмәвен аңлатырга тырыша. Ләкин шалтыратучы аны тыңлап тормый. Тиздән курьер килә диде, әңгәмәне өзә. Алга таба вазгыять охшаш очраклардагы кебек үсеш ала. Башта зыян күрүшегә Росфин мониторингтан шалтыратып, пенсионерларның кыргылдарлар белән аралашу өчен җаваплылык турында кисәтәләр. Хатын-кызның куркып калган аңлап, шалтыратучылар аның исеменнән чит ил гражданина язылган ышаныч кагазы җибәрәләр. Аның буенча ул бу ират аның акцияларын 18 миллион сумга сатарга тырышканын аңлый. Хатын аңына да килергә өлгерми яңадан шалтырату яңгырый. Быел шалтыратучы үзен банкның куркынычсызлык хезмәте хезмәткәре дип таныштыра. Түләү туктатылган, акчаны коткарырга мөмкин әле ди. Линиядә калып, шунда ук пенсионерны ФСБ хезмәткәре белән тоташтырган кыяфәт ясый. Әтегесе үз чиратында җинаять эше кузгату белән яный. Хатыны курккан аңлап, аңа басым ясауны дәвам итәләр. Акчаны куркынычсыз счетларга күчерергә кирәк диләр. Шул ук көнне аферистлар күрсәтмәсе буенча зыян күрүче аларның счетларына акциялардан килгән дивидендлар күчерә. Соңрак акцияларында сата. Акчаларны курьерга тапшырганчы, пенсионер купюраларны кураторларга фотога төшереп җибәрә һәм акчаны кара пакетка сала. 3 тапкыр үзе акчаны алып чыга һәм билгесез кешеләргә, янәсе Росинкас хезмәткәрләренә тапшыра. Барлыгы пенсионер хатын кыргылдарларга 39 миллион сумга якын акча бирә. Аннары пенсионерга кыргылдарларның 5 миллион сумлык яңа кредит рәсмиләштерү турында хәбәр итәләр. Ашыгыч рәвештә автомобильне залогка салып, кредит алырга кирәк диләр. Хатын-кыз автомобилен 800 мең сумга сата һәм кыргылдарлар хисабына күчерә. Икенче көнне Әлмәт федераль куркынычсызлык хезмәте бүлегенә барып, үзенә шалтыраткан хезмәткәр белән шәхсән аралашырга уйлый. Тик үзен алдаганнарын аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Әлеге очрак буенча Россия Федерациясе Җинаять кодексының 159 статьясының 4-нче өлешендә каралган җинаять составы билгеләре буенча җинаять эше кузгатыла.
Әлмәттә автобуслар буенча профилактик шара узды. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре пассажирлар йөртүне гамәлгә ашыручы автотранспортны тикшерде. Автобусларның техник торышына, кирәкле документация булу-булмауына, машина йөртүчеләрнең хезмәт һәм ял режимын үтәүенә аеруча игътибар бирелде. Рейд барышын без дә күреп кайттык. Рубин Насибуллин машина йөртүче үзе өчен дә, пассажирлар өчен дә җаваплы ди. Шуңа күрә сәфәр алдыннан барлык кирәкле тикшерү этапларын үтәргә кирәк дип ассызыклый. Машинаның техник торышы өчен аларда механик җавап бирә. Ләкин ул үзе дә тагын бер кат тикшереп чыгу артык булмас дигән фикердә. Мондый җаваплылык әтисеннән күчә. Бәләкәй чакланып, эшкә йөргәндә Әмінә Виктор Слепцов тикшерү вакытында машина йөртүчене чакыру төймәсе эшләмәгән кешеләрнең берсе. Бүген үземнең автобусым түгел ди. Ул 40 елдан артык руль артында. Аның гаиләсендә 3 буын машина йөртүчеләр бар. Барысы өчен дә юлда иминлек мөһим ди. Обязательно үтәргә кирәк. Иначе никак. Пенсия хәтлешә дигәндә менә хәзер пенсиядә находимся. Шулай. Пассажирларны контролировать итәсезме? Обязательно. Утыргач та сразу әйтәбез. Что ременданы күченнәр безгә ләгә бит. Мондый тикшерүләр даими үткәрелеп тора. Бу юлы автоинспекторлар рейд өчен Су-5 бичарасын сайлый. ЮХИДИ хезмәткәрләре йөртүчеләрнең физик халаты һәм юл йөрү кагыйдәләренең үтәлүенә түгел, транспорт чарасын да тикшерәләр. Аларга аның тиешле техник торышта булуы һәм барлык кирәкле җиһазларның булуы мөһим. Хокук саклаучылар тикшерү барышында барлык нечкәлекләргә игътибар итә. Законсыз рәвештә пассажирлар йөртүгә, транспорт чараларының техник торышына, тизлек режимын үтәүгә һәм документларга аерым игътибар бирелә. Автобуслар буенча профилактик чара пассажирлар йөртү куркынычсызлыгын арттыру максаты белән үткәрелә. Бу аеруча уку юлы хәрәкәт интенсивлыгы сизелерлек артачак чир алдыннан мөһим. Шулай ук дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре җәмәгать транспорты пассажирларының куркынычсызлыгы машина йөртүчегә генә түгел, аларның үзләренә дә бәйле икәнне искәртте. Инспекторлар куркынычсызлык кайышларын һәр вакыт электрергә, автобус хәрәкәт иткәндә тоткаллар кулланырга һәм сәфәр вакытында салон буйлап йөрмәскә киңәш иттеләр. На территории Республики Татарстан проходит профилактическая операция «Автобус». До 20 августа сотрудники госавтоинспекции будут проводить массовые проверки пассажирского транспорта. Госавтоинспекторы проверяют разрешение на перевозку пассажиров, техническое состояние автобусов, соблюдение пассажирами и водителями требований по использованию ремней безопасности. Автобус операциясы 11 августтан 20 августка кадәр барачак. Беренче 3 көндә Әлмәттә 28 хокук бузу очрагы ачыкланган. Азнакайда районның элекеге хакимият башлыгы, Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, хөкүмәтебезнең дуслык ордены, күп санлы медальләр, мактау грамоталары иясе Әнәс Исхаковның якты истәлегенә багышланган чара узды. Әнәс Гатуф улы Исхаков 1945 елның 14 августында Татарстан Республикасының Шыгыр районы Югары Чыршылы авылында туа. Хезмәт юлын гади рәсем укытучысы буларак башлап җибәрә. 1971 елда КПСС райкомының пропаганда һәм агитация бүлеге инструкторы итеп чакырыла. Оннан райкомның беренче секретаре КПСС райкомының оештыру бүлеге мөдире вазифаларын башкара. 1992 елда Әнәс Исхаков Татарстан Республикасы президенты указы белән Азнакай районы һәм шәһәре хакимияте башлыгы итеп билгеләнә. 1995 елдан халык депутатларының Азнакай берләштерелгән советы рәисе. Әнәс Исхаков җитәкчелек иткән елларда районда элемтә көнкүреш хезмәте күрсәтү йортлары, икмәк комбинаты, котельный, бала тудыру комплексы, ит эшкәртү цехы, яшелчә саклагыч, сәүдә һәм көнкүреш хезмәте объектлары, яңа мәктәпләр, сәнәгать предприятиеләре, торак йортлар төзелә. Мәнәүс һәм Яңа юл, Актүбәнең Монолит һәм Каенлы бистәләре дә шул елларда күтәрелгән. 2 асфальт заводы төзелеп, районның һәр авылына заманча юллар салына, газ кертелә. Фермер хуҗалыклары арта, авыл хуҗалыгы продуктларын эшкәртү өчен урыннарда көнбагыш мае, ак май чыгару цехлары, тегермәннәр төзелә. Очрашу барышында катнашучылар Әнәс Исхаков турында якты истәлекләрне яңарттылар. Иң хөрмәтле республика күләмендә, район күләмендә генә түгел, республика күләмендә иң хөрмәт ителә торган район җитәкчеләренең берсе иде. Бөтен гомерен Азнакайга багышланган, Лениногорскида туып үсә дә, төп һөнәре буенча укытучы кеше, бу үзенең хезмәт юлын укытучы буларак башлаган кеше
һәм менә аның эшен хезмәтен күреп алып, башта инде комсомолга, комсомолның беренче секретарына үскән кеше, һәм аннан инде комсомолдан соң исполком җитәкчесе булып, исполком җитәкчесенлегеннән бердәм итеп, безнең инде үзебезнең республикабызның президенты һәм халык аны инде районыбызның башлыгы итеп сайлап куеп, бик күп еллар дәвамында менә шушындай армый, талмый, үзенең бөтен җанын, тәнен, сәламәтлеген, бөтен барлыгын районга биргән, багышланган җитәкчеләребезнең берсе. Шушы әдәби иҗат берләшмәсенә нәкъ менә нигез салучыларның берсе безнең Әнәс Хатыфович булган. Аның берләшмәгә Гөлстан дигән исемне биреп калдыруы да безнең өчен менә бик тә истәлекле, бик тә шундый кадерле. Без инде аның рухын бер вакытта да төшермибез, саклыйбыз. Үзебезнең менә иҗатыбыз белән дә аның эшләрен дәвам итүчеләр буларак бик горурланабыз. Иске алу кичәсендә катнашучылар Әнәс Гатуфулының шигъри җанлы, туган якка тугрылыклы булуы турында сөйләде. Ознакайның данлыклы шәхесе Әнәс Исхаковка бүген 80 яшь тулган булыр иде. Аның турыда якты истәлекләр безнең күңелләрдә һәр чак саклана диләр ознакайлылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Аснуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.